Тәкъдим итәбез. Ризаддин Фахриддин кем ул? Бу кичкенә һәм кыска сорауга җавап бирү шактый кыен. Минем өчен беренче чиратта ул гаҗәеп дәрәҗәдә олы шәхес. 19-нчы йөз ахыры, 20-нчы йөз башы татар тарихында бик үзенчәлекле һәм бик тә мөһим, әһәмиятле чор һәм шушы катлаулы, каршылыклы чорның чагылышы ул. Шуның бер күренекле, бәлки иң күренекле вәкилләрнең берседер. Чөнки уйлап карасаң, 20-нчы йөз башында татар җәмгыяте бик тә зур үзгәрешләр кичерә. Татар җәмгыятендә ниндидер уяну күренә башлый. Бу шундый борылыш чоры дип әйтик. Өметләр туа. Халык киләчәк турында уйлана, үзенең тамырлары, үзенең тарихы турында уйлана. Җәмгыятьтә тарих, мәдәният, тел мәсьәләләре, милли мәсьәләләр, дин мәсьәләләре белән кызыксыну арта. Бу безнең татар ренессансы чоры бит. Бу вакытта татар театры барлыкка килә, татар прессасы барлыкка килә, матбугаты. Татар милли партияләре барлыкка килә. Ниндидер яңарыш, менә шушы яңарышның символы Ризаддин Фахриддин. Ризаддин Фахриддиннең исемен карасак, инде ул гарәп теленнән тәрҗемә итсәк, диннең ризалыгы дип тәрҗемә ителә. Шуннан да гүзәл исем кушкан аңа атасы аның имам булган. Ул үзе Кишүчат авылында туа. Кишүчат авылы ул инде хәзерге вакыттагы Әлмәт районындагы авыл. Ул шунда туып, 6-7 яшькә хәтлек менә дини сабакларны башта әнисеннән ала, аннары әнисеннән алганнан соң 1 ел Чистай мәдрәсәсендә гыйлем ала, аннары Чистай мәдрәсәсеннән кире әйләнеп кайтып, ул инде үзләренең авылларыннан ерак булмаган Түбән Чыршылы авылы дип таны әйтәләр. Түбән Чыршылы авылында ул шушы гыйлемне үзләштерә һәм инде менә барлыгы алганда ул 21 ел дәврендә шушы мәдрәсәдә укый. Мәдрәсәдә укыган вакытта Ризаддин Фахриддиннең кулына Шиһабдин Мәрҗанинең Назуратул Хак дигән әсәре килеп керә. Ул вакытта китап сатучы килә аларның авылына, шунда ул шул китапны сатып ала. Һәм аны укыганнан соң аның акылы ачыла. Ул укыйсы килеп китә, гыйлемгә мәхәббәт уяна. Шушы Мәрҗани китапларын соңыннан укып, шуның үзенә бик зур гыйлем туплый башлаган. Кызганычка каршы инде ул аңа Шиһабдин Мәрҗани белән очрашып, озын итеп сөйләшеп утырулар насыйп булмый. Мәрҗани белән тиз вакытка гына очраша ул. Галим Сурьяннан син кем дип, Ризаддин Фахриддин тыйнак булганга күрә инде үзенең исемен әйтми, фақат мин фәлән авылдан килгән бер шәкертмен дип әйтә. Шул сүзләрдән соң инде Шиһабдин Мәрҗани аңа бик игътибар итми, үз эшләре белән китә. Һәм соңыннан инде Ризаддин Фахриддин үкенә, үземнең исемне әйтсәм, бәлки очрашып сөйләшер идек күбрәк дип.
мәдрәсәне укып тәмамлаганнан соң ул инде Петербургка, үзенең шәкертенең әтисе чакыруы буенча Петербургка бара. Петербургта баргачтын, ул инде анда шундый ислам дөньясында танылган шәхес, реформатор да дип аны әйтәләр, Җамалетдин әл-Афгани белән күрешә, таныша һәм инде шуннан соң шушы шәхес белән аралашып, фикер алышып, сөйләшкәннән соң ул инде шулай ук әйтә, менә шулай ук миңа бу шәхес бик зур йогынты ясады дип. Һәм инде шушы сөйләшүдән соң ул инде кире өенә әйләнеп кайтып, үзенең менә шушы дини карашларын яңадан карап чыга һәм үзенә бер никадәр нәтиҗәләр ясап, алга таба гыйлем алу юлында алга таба эшен тырышлыгын куя. Ризатин Фәхреддин Уфа шәһәрендә 1891 елда казый вазифасын билгеләнә һәм шул вакыттан башлап Уфа шәһәрендә яши башлый. 1906 елга кадәр ул казый вазифасында бер туктаусыз билгеләнеп бара, сайланып бара һәм әлеге эштә иң беренче чиратта ул Уфадагы архивны барлый. Ул шушы казыйлык эшен башкарган вакытта Диния нәзәрәтендә шактый гына архивлар белән таныша, андагы булган материалларны өйрәнә, тәртипләштерә һәм инде шушы чорда ул инде менә үзенең бик мәшһүр булган шушы тарихи яктан ядкар булып торган әлеге көндә әсәр дигән күп томлы китабын яза. Һәм инде шушы әсәрне язу буенча ул инде үзенең остазыннан да рухлана. Мәсәлән, Шиһабеддин Марҗани шулай ук менә шундый библиографик әсәр язып калдыра. Бирегедә китапта күрәсез бар авылларның географик атамаларының күрсәткече һәм әлеге күрсәткеч буенча ачасың, карыйсың, кем турында язылган, әлеге шәхес кайсы якныкы, кайларда йөргән. Һәр барчасы аңлашыла, әлеге кешенең шәхеснең укыткан укучылары, шәкертләре, балалары барчасында күргән мөмкин. Мәгълүмат җыярга тырышкан ул китаплардан җыйганын, кабер ташларынан, кулъязмалардан, менә шулай кешеләргә хатлар язып сораган ул, менә шул кеше турында сез нәрсә дә булса белмисез дип. Кайбер кешеләр анарга җавап биргән, кайберләре бирмәгән, инде менә шулай каршы килеп, ул кеше турында язарга кирәкми дип, менә ул күбрәк инде дини кешеләр булган инде. Аның шушы вакытта шактый языла серия дип аны әйтергә була, әхлак буенча. Риза Фәхреддин хатын-кыз мәсьәләсен бик нык тирәннән алган. Гасыр башында хатын-кызны югары итеп күтәрергә ярамаган вакытта ул баштан язган нәсихат китапларын кыз балалар өчен дип шулай бит, аннан соң язган ул тәрбияле хатын, тәрбияле ана, аннан соң язган ул бик данлыклы безнең белә торган Сәлимә яки Гыйффәт, Әсмә яки Гамәл вә җәза дигән әдәби хезмәтләрен, аннан соң әдәби хезмәтләрдә генә тукталып калмаган, ул язган энциклопедия хезмәтләр. Нинди хатын-кызларга без тигезләшергә тиешсең, нинди хатын-кызлар булган һәм нәрсәдән без сакланырга тиеш, анысы да бар. Һәм шунысы кызык, аның тәрбияле ата дигән хезмәте юк. Менә ни өчен юк дип уйлыйбыз, чөнки беренчедән инде бу тәрбияле ата дигән хезмәтне аңа хәтле Ибраһим Идрис дигән шәхесебез язган була. Һәм икенчедән безнең уйлавыбызча тәрбияле ата китабын язган булса, һәм төрле сәбәпләр белән аның балалары начар юлдан киткән булса, аңа бит әйтерләр иде, менә син үзең тәрбияле ата китабын яздың, ә үзеңнең балаларың шундый, үзең тәрбияле була алмагансың дип. Бәлки шуннан ул шул сәбәп белән язмагандыр дип тә уйлыйбыз. Ул китаплар әле Уфа, Татарстан җирләрендә генә түгел, хәтта Кытайга да барып җиткән. Кытайда аның мәгърифәт, насихат китаплары буенча кызыксынганнар, аларны мәдрәсәләрдә дәреслек итеп тә кулланганнар. Гаиләдә алган тәрбияне аннары беркем дә боза да алмас дип әйтә ул. Шуңа күрә кешегә иң беренче шул әһәмиятле. Әгәр дә кеше гаиләдә дөрес тәрбияләнсә,
Аның фикере дөрес юлдан бара торган була. Киләчәктә ул кеше, ата кеше булсам, киләчәктә ана булсын, үзләренең балаларын да дөрес тәрбияләй алалар, милләтпәрвәр кеше буларак тәрбияләй алалар. Ризатин Фахретдин 1906 елда Оренбург шәһәренә килә. Һәм Оренбург шәһәреннән аны чакырып китерәләр бер туган Рәмиевләр Мөхәммәд Закир һәм Мөхәммәд Шакир. Рәмиевләр сез аларның беләсез Дәрдмәнд дип берсен шулай бит. Әлеге Рәмиевләр Ризатин Фахретдинне Вакыт газетасында баш редакторның урынбасары эшенә чакыралар. 2 ел дәвамында Риза Фахретдин шул вазифаны үти, әмма ләкин ни дәрәҗәдә интеллектуаль гыйлемле икәнлеген күреп алганнан соң Ризатин Фахретдинның әлеге шәхесләр Ризатин Фахретдинне Шура дигән журналның баш редакторы итеп билгеләр. Әлеге журнал чыга башлый 1908 елда һәм 1917 елның декабрь аенда аның соңгы номеры чыга. Шулай итеп, әлеге журнал 10 ел дәвамында дөнья күрә. Шура журналы нәкъ татар дөньясы өчен төрле фикерләрне туплап, менә шушы фикерләр арасында бер урталыктан бару юлларын эзләү өчен татар җәмгыятендә бик зур роль уйнаган журналларның берсе. Һәм шуңа күрә дә менә без Риза Фахретдиновның инде татар дөньясында 20 гасыр башында тоткан урыны хакында сөйләсәк, дин өлкәсендә менә ул татар җәмгыятен берләшү өчен, урталыктан алып бару өчен бик мөһим икәнлеген аңлаткан үзенең журналы аша. Шура журналында мөхәррир булып, баш мөхәррир булып эшләгән вакытта, ул әлбәттә Россия белән генә шикләнми. Аны бөтен төрек дөньясында беләләр. Чөнки ул чыгарган китаплар, ул чыгарган әсәрләр, алар иске татар телендә булалар күбесенчә. Берәр кая барса, аны инде шактый гына яхшы иттереп каршы алалар. Аның белән инде махсус берәр нинди югары кешеме һәм берәр нинди шәхес килсә, ул инде әлбәттә Оренбургта Ризатин Фахретдин янына кирип чыга торган була. Риза Фахретдин шул вакытта Оренбургта эшләгәндә, ул тәрбия эшен ташламаган. Әхмәт бай Хөсәйнов анарга шундый тәкъдим ясаган, Хөсәйния мәдрәсәсендә укытырга. Һәм Риза Фахретдин бик теләп ризалашкан һәм кичкенәдән үзенә кирәкле булган гыйлемнәрне балаларга җиткерүне, үзенең тырышлыгын ул нәмдә яңадан дәвам иткән. Ни өчен ул бик риза булган пирдәшләргә, чөнки башка мәдрәсәләрдә кадими фикердә, кадими дәреслекләр бирсәләр, биредә инде халыкка кирәкле булган география, хәзерге вакытта без менән зоология, биология һәм башка шундый дөньяви фәннәрне анда инде укыта башлаган булалар. Шуңа күрә Риза Фахретдин бик теләп ризалаша һәм биредә ул дин дәресләре бирә. Бер 1921 елда Галимҗан Баруди беренче сайланып куелган мөфти вафат булганнан соң 1923 елга кадәр аны мөфти вазифасын башкаручы итеп куялар. Аллаху акбар, Ризатин Фахретдиновның мөфти буларак сайлануы очраклы түгел. Һәм Ризатин Фахретдинов мөфти буларак ул менә 14 ел эшли, үлгән 36 елга кадәр. Бу чор менә Россия мөселманнары өчен бик катлаулы чорларның берсе булган. Чөнки бу инде революциядан соңгы большевиклар атеистик идеологияны әкренләп 17 елда алар әле идеологияны бик актив кулланышка кертмәгәннәр. Алар инде атеизм турында сөйләсәләр дә, менә нәкъ менә Ризатин Фахретдинов мөфти булган чорда атеистик идеология инде ул беренче планга чыга һәм инде большевиклар аны тормышка ашыра башлыйлар. Риза Фахретдингә 1926 елда хат килә чакырып, аны бөтен дөнья мөселманнар конгрессына һәм Риза Фахретдин 1926 елда Сауд Арабстанына бөтен дөнья мөселманнар конгрессына бара. Конгресска үзегенә бармый, менә шу 7 кешелек коллектив белән бара.
Әлеге конгресста катнашып, Ризаэддин Фәхретдин Бөтен дөнья мөселманнар конгрессында гарәп телендә башыннан ахырына кадәр әлеге конгрессны үзе алып бара, чөнки Сауд Гарәбстанның әмире аны билгеле вице-президент итеп әлеге билгеле документларда бар архивларда. Совет хакимияты да Ризаэддин Фәхретдиновны мөфти буларак аның авторитетын күргән, һәм шуңа күрә дә 20-нче елларда Мәккәдә булган халыкара конференцияда Ризаэддин Фәхретдинов Советлар Союзының зур делегациясын башында торып Мәккәдә катнашкан. Ләкин инде бу мөгаен теге коммунистлар өчен бүгенге көндә Россиядә Советлар Союзында дөресрәге әле динне biz bütünlәй бетермәдек, менә безнең мөселманнар бар, дип шуны күрсәтергә эшләнгән бер чара гына булгандыр. Ризаэддин Фәхретдин соңыннан инде бик җафа мәшәкатьләр күрә, аның инде тентүләр узалар, күп китапларын, кулъязмаларын алып китәләр, конфискациялиләр. Ләкин ул барыбер язуын ташламый, тагын яза башлый шул китапларын, ул барысы китапларында исендә калдырган, һәм шуларны яңадан яза торган булган. Ризаэддин Фәхретдиновның менә тормышы 36 елны тамамлана, бу инде нәкъ менә репрессияларның көчәйгән чорына туры килә. Әгәр дә инде Риза Фәхретдинов исән булса, мөгаен ул репрессияларга эләккән беренче шәхесләрнең берсе булыр иде. Ризаэддин Фәхретдинов чыннан да ул 20-нчы гасыр өчен, башы өчен уникаль шәхесләрнең берсе, һәм аның менә татар дөньясында ислам динен үстерүдә, Совет хакимияты елларында ислам динен саклап калуда роле һичшиксез бик зур булган. Безнең өчен Ризаэддин Фәхретдин ул үрнәк. Аның иҗатын өйрәнү, аның язмаларын өйрәнү, аның тырышлыгын аңлау, аның хыялларын хәзерге көнгә кадәр җиткереп аңлату, ул безнең бик олы зур бурычыбыз. Әлбәттә, Ризаэддин Фәхретдинның мирасы, фәнни мирасы, әдәби мирасы өйрәнелә. Ләкин минемчә, аның исеме әле күпрәк өйрәнүгә дә лаек һәм балаларга җиткергә дә лаек. Без бүген һаман да шушы юнәлештә эшебезне дәвам итәргә тиешбез. Бүгенгә шулар иде.